Руслан менә Түбән Новгород татарларында мәхәр бәясе бик зур диләр. Менә егетләр иләнгәндә кәләшкә яхшы гына акча чыгарып саласы диләр. Бу дөресме? Дөрес. Ничә сум тора менә бер кәләш? Шулай ди. Гомерлек кәләш. Ул бәяне әйтергә тырышмыйлар. Ул русча әйткәндә секрет булып кала. Әлбәттә, ике ат бәясе шулай примерно. Ике ат бәясе ул күпме була? Кем ничек саный? 150-200 меңме? Кем ничек саный? Менә сез үзегез кайчан әйләндегез? 2000 елда. Мәхәр түләдегезме? Шулай инде. Ул вакытта күпме иде? Шулай ике ат бәясе. Менә бу мәхәр дөрес дип саныйсызмы? Талау түгелме? Бик дөрес ул. Ул талау түгел, ул бик дөрес нәрсә. Нигә дөрес? Чөнки без мөселманнар ир кеше үзенең ирлеген күрсәтергә, мөселманлыгын күрсәтергә тиеш. Менә сезнең якта әйтәләр күп хатынлылык та бар дип. Икешәр хатын белән торучылар, өчәр хатын белән торучылар. Менә сезнең якын тирәдә бармы шундый кешеләр? Юк. Күп хатынлыкны сез хуплыйсызмы? Дөрес дип уйламыйм. Гаиләдә бер ир һәм бер хатын булырга тиеш. Балалар күп булырга тиеш. Ничә бала булырга тиеш менә гаиләдә? Ничә үгез? Икедән дә ким бала булырга тиеш түгел. Мин шулай дип уйлыйм. Сезнең үзегезнең ничә бала? Бала. Ике кызым, ике бәхетем. Менә безнең Татарстанда мәхәр бәясе 5000ләп күпме никахларда булдым. Алтын цепочка, беләзекләр, беләзек бик сирәк, күбрәк йөзек бүләк итәләр. 5000-3000 тирәс. Азмы бу? Ул бик әс була инде. Безнекеләр инде шатланып тора. Үзләренең 3000-лек, 5000-лек йөзекләренә карап. Худай бирсә, дөньялар берсә үзгәрер. Кызның бәяләре дә артыр дисезме? Бәяләре арта. Кызлар, үзегезнең бәягезне белегез. Кәләш бәясе, мәхәр бәясе, ике ат бәясеннән дә ким булмаска тиеш.